Türkiye'de yaşaучы татарлар, мен türkler түгел, татарлар Тукайга һәм гомумән Татарстандагы әдәбиятка ничек карыйлар? Менә алар гел гомергә, үзем алар буенча телләрен өйрәнгән кеше, алар белән аралашып 1891 елда күчеп киткәннәр. Алар инде 3нче буын, хәзер 4нче буын үсеп килә. Алар кириллицаны үзлегеннән өйрәнүчеләр бар, радиоларны ничек тә булса тыңларга тырышучылар булган. 1995 елда алар белән очрашканда, алар и туган телне җырлыйлар иде. Әле ул вакытта яңалык, чөнки аларны белү бик мөмкин түгел, ләкин үзлекләреннән килгән киткән кешеләрдән сорашып, нитеп, бик аларда җир су көчле булган бабаларында. Алар бик яратып, нәрсә бунда хәлләр, әдәбият ничек, гел белеп торып, мәгълүматлы булырга тырышалар. Менә уйыштыралар. Тукайны да әлбәттә алар иң беренче чиратта зурлыйлар, күтәрәләр. Менә гадәти төрек баласына Тукайның бөеклеген ничек төшендерелә? Менә мин бүген шуның өчен тырышачакмын. Ничек инде мин монда килгәнче, минем максатым, мин әйтәм, шул төрек балаларының күңелендә Тукайга мәхәббәт һәм аның улылыгын ничек аңлатырга дип шуны уйланып килдем. Мин инде беренчедән менә әйткәнемчә, үз милләте булгач балага, төрек милләте булгач, бер яктан бу üstünlük bire. Demek onlar indi Tokay'a gelecek. Ben örnekler birem. Tokay'ın Türk tiline münasebeti turunda hem Türkçe çıkan, tercümede çıkan anı üç ekiyet, hikayet degen jin fondu çıkaranda özümüzge de katnaşma nasip oldu. Onun şiirlerin Türkçe Şüreli, Kecebilen, Sarık, Pişen Bazarı yahut Yama Kisik Baş eserleri bilen alarını tanıştırıp Türk dili arkalı alarını mehabbet uyatırga niyetimiz var. Söylerge koldan kilgençe inşallah canımız tenimiz bilen biz izimiz neşik yaratsak min Tugay'ını 26 yaşında vefat oldu. 20 yaşına jiterek ele 12 gün 13 gün kala vefat oldu. 27'inde tutur gelip jitmi. Balalarda mena onun şunday yaş geliş. Niçin halk onu unutmay? 26 yaşlık köp kişinin halk bugün isini ala. Niçin o unutulmagan 26 yaşında? Ninde işler başkargan ki o unutulmay? Mine alarını kelip ol yetim üse, öksüz yetim bala bulup üse. Bugünkü günde dünyada belki Abdullah Tokay dünya edebiyatında eti enisiz üsüp şunday ulu şair bulgan ikinci kişi yoktur da belki. Min Abdullah Tokay'ını Hıday'ın Tatar milletine bik zor rahmeti güle gidip min sanıyorum.